Хәерле иртә барчагызга да дуслар. Бүгенге тапшыруны башлап, айрым бер матур концерт итеп котлауларны гүзәл якташыбыз Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Бигбаева Иркә Ирфан кызына ирештерербез. Бүген ул үзенең матур 25 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Илнур Дамирулы котлый. Әле яңа гына яши башладык дип әйтсәм, ялгыш сүзләр белән генә башламам мин үз язмамны. Әйе, яңа гына. Әлегә кадәр мин яшәмәгәнмен. Чөнки минем янымда алтыным, куян чигым, йөрәгем, җаным, кадерле хатыным Иркәм юк иде. Үз-үземнең бәхетемә бүген дә нишләптер ышанып җитә алмыйм. Бер үк үзем генә күз тидермим. Шул кадәр яратуымны сүзләргә генә салып җиткереп тә булмый ул. Иркәм минем, иң назлы, иң күркәм, иң хуш исле гөлем, назлы күбәләгем, җанымны юандыручым, күңелемне дә тынычландыра алучы иң якты йолдызым. Рәхмәт сиңа, гомремә ям өстәп, юлларымда очраганың өчен. Мин бит сине үлеп яратам, һәм теләгем гомере буе бары сине генә яратып, иң бәхетле хатын итәргә. Мин эшкә киткәч тә, шул кадәр аңа сагынып кайтам. Сулар һавама әйләндең алтыным бик тиз ара. Син җаныма җитмәсәң, әллә ничек кыен итеп үземне сизәм. Синең бәйрәмең көнендә әти-әнигә олы рәхмәт укыйсым килә. Мине бәхетле итеп, алтындай балаларын үстергәннәре өчен. Алла бирсә, курыкмагыз. Мин аны бәхетле итеп, сезне дә тик шатландырып кына яшәрбез. Яратканым, котлыйм сине юбилеең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык. Минем белән бергә, тигез, озын гомер. Бел, син минем артымда, ышанычлы тау артында сыман яши аласың. Мин бер кайчан да сине рәнҗетмәм, алтыным. Меңнәр арасында бердән-берем. Синдә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин. Сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын. Хәзер инде гөлсин уемда. Җаныкаем, гөлсин диеп кенә тибә минем нәни йөрәгем. Бу сөюне мәңге саклармын мин. Синең өчен, сиңа бәгырем. Җаныкаем диеп дәшәм сиңа. Миңа бит син бик тә кадерле. Аллаһымнан көн дә шуны сорыйм. Безнең сөю булсын гомерле. Сөю хисен сүндермичә саклыйк. Ятларны без кертмик арага. Язсын иде тормыш юлларында синең белән җаным узарга. Кадерле Иркә Ирфановна, чын күңелдән яраткан тормыш иптәшегез Илнур Дамировичның теләкләре чынга ашуын телибез. Һәм бары ул гына сайлап алган матур җырны бүләккә юллыйбыз. Karasından min eridim. Sin üzüne mini beyledin. Sin bit minim soңгы ümitim. Minim ömürlük mehabetim. Canıkayım minim canıkayım. Seni gene üzülüp yaratam. Seni gene üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Canıkayım minim canıkayım. Seni gene üzülüp yaratam. Seni gene üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Сиңа карап сыклана, сандугачлар күрсә моңлана. Тартып торасың тик үзеңә, йөрәккәем зинһар түзгенә. Canıkayım minim
Дәвам итәбез. Бүген әллә нинди дулкынлану хиссе биләп алды безне, дип башлаганнар алдагы хат авторлары үз язмаларын. Яраткан кызыбыз, иң назлы, иң иркә балабыз, Иркә Ирфан кызы Бикбаевага 25 яшь тулды, дип язганнар әтисе Ирфан Ханафиевич, әнисе Мәрьям Абдуловна, энесе Илнур, әбисе Хашия Яхьевна, абысы Абдулсадык Яхьевич. Икенче балабыз булып дөньяга 25 ел элек нәни кызыбыз аваз салган иде. Әйе, шул кадәр матур, кара чәчле, кыңгырт күзле балабыз бар тирәендәге кешеләрне дә бер караштан ук гашык иттерә торган сөйкемле бала булып үсте. Әби бабасы аны шул кадәр яратып, назлап үстерделәр. Исеме дә җисеменә туры китерелеп бирелгән булган. Ул бик тынчан, сабыр, акыллы кыз булып үсте. Укыганда да бик тырыш булды. Мәктәпне тәмамлагач, шәфкать туташы һөнәрен үзләштерде. Аның җылы җаны, киң күңеле бу һөнәргә туры килә әлбәттә. Ул гомердә дә ярдәм кирәк булган кешеләргә кулын сузмыйча үтми. Улыны улы, кешене кеше дип күреп, хөрмәтләп яши белә. Үскәндә дә ул бар эшне дә җиренә җиткереп эшләргә өйрәнеп үсте. Аллага шөкер. Буй җиткәч, үзенең гашык ярын очратып матур гаилә корды. Илнурыбыз да үз балабыз сыман бик якын безгә. Аларның хылкы да бик охшаш. Раббым, гомерләре бүгенге көннәре сыман ук тыныч, матур, мәхәббәткә төренеп уссын. Яраткан балабыз, шын күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Алладан көн-төн сиңа исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, бар хыялларыңның да чынга ашуын сорыйбыз. Гомерләрең моңлы җырда узсын. Кайгы-хәсрәт, бәла-казалар сезне шитләтеп үтсен. Бәхетләрең күкләргә шиерлек булсын. Бел, без сине нык яратабыз. Һәм хәлебездән килгән кадәр гомер барышында ярдәм итәргә тырышырбыз. Җир уянган язгы асыл мәлдә бу дөньяга кызым син туган. Котлы булсын кызым туган көнең. Тәбрикләсен сине дус туган. Гомер үтә, үсеп буйга җиттең. Менә бүген тулды 25. Гомерләрең бер әрнүсез булсын. Тормыш юлың булсын тип-тигез. Уфтанма син, нык булырга тырыш. Кайгыларга имә башыңны. Кеше булсын, теләгеңә иреш. Аллаһ бирсен исән саулыкны. Телим әле сиңа теләкләрнең изгеләрен, гадел булганын. Кирәклесе кызым бу дөньяда, якын күрсен барча туганың. Тауга карап кызым, тау булмыйлар. Кызыкма син дөнья малына. Рухи байлык сиңа юлдаш булсын. Бәхет, тәүфик торсын яныңда. Теләкләрем кызым, шын күңелдән гел яхшылык телим үзеңә. Шатлан әле, яшә бу дөньяда, гел елмаю булсын йөзеңдә. Тормышыңда зур уңышлар сиңа. Туган кирәк шундый замана. Адашма син гомер барышында, яшә айырып акка, карага. Кадерле Иркә Ирфановна, бүген сездән дә күбрәк гаиләгез, бәйрәмегездә шатлана. Әти-әни өчен бала инде олыгаеп җитсә дә һаман бала булып кала. Шуңа күрә аларның мәхәббәте һаман көчле. Юллаган җырларын да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бар җимештә татлы түгел, булса да чәчәге ак. Татлы дип алланулардан ерак бул балам булсак. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшеләре. Онытма баланы кыйында, әнәйең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным, көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең
тугры гомер үтәрлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баланы кыйыныда, әниең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтынам көмешем. Телим җандай кызы балама, бәхетнең зур өлешем. Дуслар булса, чын дусы булсын, туганнар йөришерлек. Татлысында, ачысында бергәләп бүлешерлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баланы кыйыныда, әниең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтынам көмешем. Телим җандай кызы балама, бәхетнең зур өлешем. Язмыш бирә татлысында, ачысында юлыңда. Акылын тутарга акыл, булсын һәр чак уеңда. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баланы кыйыныда, әниең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтынам көмешем. Телим җандай кызы балама, бәхетнең зур өлешен. Бәхетнең зур өлешен. Бәхетнең зур өлешен. Иркә Ирфан кызы Бикбаеваны матур 25 яшьлек юбилее белән ихластан кайнанасы Бикбаева Гүзәл Рафатовна һәм әбисе Шаяхметова Нәзирә Алиевна котлап китергә булдылар. Тормыш булгач, үзгәрешләрсез узмый бер көне дә. Менә инде без дә улыбыз Илнурны үстергәндә аңа тәүфыклы бул, акыллы бул дип үстердек. Аңа үсә төшкәч, акыллы килен сорадык Алладан. Дугаларыбыз күрәсең кабуллардан булган. Шөкер Аллага, үз районыбыздан, күңелебезгә нык яткан кызыбызны, иркәбезне хатын итте Илнурыбыз. Беренче көннән үк без аны бик яраттык. Әле танышып та өлгермәгән идек. Илнурның шул кадәр бәхет канатларында очып йөргәнен күреп, иркәбезгә үзебез дә гашыйк булдык. Ул да сынатмады. Беренче көннән үк әни дип эндәште. Барыбызга да бик йомшак караш, татлы тел белән генә дәшә. Аның уңганлыгы да безне таң калдырды. Аш суга да, өй пөхтәлегенә дә бик булган кызыл. 1 минут эчендә тәмле ризыгын пешереп, яраткан улыбызны туендыра. Иренә карата да ул бик йомшак. Тавышын да артык күтәрмичә генә, яратканым дип кенә эндәшә. Балаларыбызга карыйбыз да, шөкер дибез. Алда да шулай тик яратышып кына, безнең җаннарны тындырып яшәсеннәр иде. Без дә алар бәхете өчен генә тырышырбыз. Иркәбез, яраткан кызыбыз безнең. Шын күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Бар эшеңдә дә уңышлар, гаиләңдә тынычлык, бәрәкәт телибез. Муллык, күңелеңдә мәхәббәт сүнми, сүрелми. Бүгенге көнгедәй бәхетле булып гомер кичер. Безне хөрмәтләгәнең өчен Раббыбыз сине дә хөрмәтләсен, балам. Киленебез дип сиңа без тел күтәреп дәшмибез. Кызыбыз дигән сүздән башка бүтән сүз дә әйтмибез. Бик акыллы,
бик тәртипле, тыйнак, сабыр һәм юмарт. Әллә инде бу сыйфатны яз айы биргәнме? Март. Теләкләрнең иң матурын сиңа диеп эзләдек. Сау сәламәт, гел шатлыклы булсын диеп теләдек. Бары да хәлеңнән килә, елмаюың наз шәшә. Яшәле ил нурыбыз белән Алла бирсә йөзгәчә. Котлы булсын туган көнең, 25 тик тулды. Бүген кызыбыз иң гүзәл роза гөледәй булды. Кадерле Иркә Ирфановна, шын күңелдән кайнанагыз һәм әбиегез язган теләкләргә кушылабыз. Алардан музыкаль бүләк тә рәхәтләнеп тапшырабыз. Бәхетле булыр өчен генә туадыр кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә. Тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска. Еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Гомер барышында бер туган кешеләрең булу олы бәхет дип үстерделәр безне кечкенәдән үк. Бу сүзләрнең эчтәлеген элек аңламаган булсак, хәзер еллар узган саен аларның мәгънәсен ныграк аңлыймын, дип башлана алдагы Иркә Ирфан кызы Бикбаевага багышланган котлау хаты. Аны матур 25 яшьлек юбилейлы туган көне белән Иске Кулатка бистәсеннән Мустафиннар гаиләсе, апасы Алсу, җизнәсе Рөстәм, племянниклары Радиев, племянницасы Ралина, кыдагыйсы Гөлхия белән кыдасы Рәис котлыйлар. Сеңелем тугаш, артык шатланганым исемдә юк. Әйе, чөнки мин үзем дә әле бик кечкенә идем. Ләкин үсә барган саен бәхетем арта барды.
Күп төрле хәлләр булды инде үскәндә. Кинаштык та, хурлаштык та дигән шикелле. Ләкин үсеп җиткәч, иң якын кешеләргә әверелдек. Бүген мин беләм, бер сүзсез дә, карашымнан ук мине аңлаучы, бар моң-зарларымны тыңлап, дөрес киңәш бирүче кешем, ул минем яраткан сеңелем. Ул минем иң олы сердәшем. Һәм әлбәттә, әти-әниемә дә, Раббыма да, бер туганнарым өчен олы рәхмәт укыйм. Мин үзем әни булгач та, балаларым өчен үлеп янып, гел бүләкләр ясап, аларны үстерешергә ярдәм итүче кешем иркәм булды. Дөрес, бик тиз үстек. Ылыгайып өлгереп, әти-әни йортыннан читкә киттек. Хәзер инде сеңелемне еш күрсәм дә, барыбер юксынам. Башлап еладым да, хәзер ияләшә башладым. Илнурыбызның җитдилеген күреп, күңелем тынычланды. Яраткан сеңелем, апабыз, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Шын күңелдән сиңа бары бәхет, шатлыклар, изге көннәр телибез. Күңелең гомердә дә моңаймасын. Ярат һәм сине дә яратсыннар. Бел, ниләр генә булмасын. Көнме, төнме, син шалтыратсаң, мин бер минутта килеп җитәчәкмен. Үлеп яратам сине сеңелем. Апа сеңелле булу бик рәхәт бу дөньяда. Кайгың, зарыңны сөйләргә якын кешең булганда. Апа диеп сеңелең дәшсә, дөнья яктырып китә. Сеңелем диеп апа янса, туганлыкка ни җитә. Апа сеңел, бер туганнар, жан сердәш тә, дуслар да. Ике араны ныгытып өзелмәс җепләр ята. Рәхәт туганга барып, серләреңне сөйләргә. Исеңдәме диеп башлап, бергәләп чәй эчәргә. Апа сеңелле булганга, әти-әнигә рәхмәт. Туганлык нык терәк, бу дөньяда бик кирәк. Яраткан иркешкымны мин юбилей белән котлыйм. Аның хөрмәтенә бары сайлап матур җыр юллыйм. Бәхетле бул, саулыклы бул, елмаеп, көлеп яшә. Якыннарың булсын синең гомер буе янәшә. Кадерле иркәм, яраткан апагыз, якыннарыгыз арасында гел шундый җылы мөнәсәбәтләр булсын. Ә юбилеегыз иртәсе алдагы җыр сыман матур узсын. Бәхет шатлыкларга күнде язмыш мин бит сине. Белгәне күптәннән бергә үрдек, сүтелмәслек итеп, туганлык җепләр гөлләрдән. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда. Син сеңелле кеше миңа бу җирдән. Апам диеп дәшәм бит миндә, шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетлебез икәү булганда. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда. Син сеңелле кеше миңа бу җирдән. Апам диеп дәшәм бит миндә, шатлыклар уртак кайгыларда, бәхетлебез икәү булганда. Миңа бәхет бүләк иткән тормыш ярый җиргә. Сине тугансың язмышыма, чиксез рәхмәтләрем. Син сердәшем, дустым, туганым. Икәүбез бит кешеле икәү булганда, без бит икәү якын туганда. Син сеңелле кеше миңа бу җирдән. Апам диеп дәшәм бит миндә, шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетлебез икәү булганда.
Мыңнар, мыңнар Безнең бәйләгән бер теләкләр Уйлар, хыяллар очар өчен Бәхет күкләрендә Шын дуслыктан канаты куйганнар Икәүбез бит икәү булганда Без бит икәү якын туганда Син сеңеле кеше миңа бу җирдән Папам диеп дәшәм бит миндә Шатлыкларда уртак кайгыларда Бәхетлебез икәү булганда Бәхетлебез икәү булганда Икәүбез бит икәү булганда Без бит икәү якын туганда Син сеңеле кеше миңа бу җирдән Папам диеп дәшәм бит миндә Шатлыкларда уртак кайгыларда Бәхетлебез икәү булганда Бәхетлебез икәү булганда Олдагы матур кытлау Ерак Нефтеюганск шәһәреннән килде. 25 яшьлек гүзәл юбилее белән Иркә Ирфан кызы Бикбаеваны ихластан Шаяхметовлар гаиләсе Наил, Алсу, Ринат, Азалия, Абдулазиз һәм Азамат та кытлап китергә булдылар. Ераклардан ирегүле сәлам белән кытлау хаты язабыз. Иркәбез. Дөресен генә әйткәндә, без бик озак Илнурыбызга бәхет теләп, «Я Раббым, акыллы килен генә эләксә ярый» дип дуалар кылдык. Илнурыбызны абыйлары үз уллары шикелле бик якын күреп үстерештеләр. Никахыгызга килеп җиткәч таң калдык. Никадәр Илнурыбыз матур кыз сайлый алган дип. Матурлык ул тышкы кыяфәт күрклеге генә түгел. Беренчедән, күңел күрклеген саныйбыз. Ә ул икесе дә синдә мулдан җыелган. Без сиңа ятлар булсак та, син бик тиз ара безне үз итеп, матур аралаша башладың. Тормышта да син күпләрне күргән, белгән кеше шикелле үзеңнең бик төпле икәнеңне күрсәттең. Бүгенге көндә үз алдыгызда матур тормыш итәсез. Сиңа 25 яшь тулды. Әкрен генә олыгая да башладың. Юбилееңдә теләкләрне бик күп теләргә була. Ләкин кешелек дөньясы өчен иң олы бүләк исәнлек ул. Шуңа күрә иң мөһиме исәнлегең ашып ташсын. Илнурыбыз белән бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, бездән үрнәк алып, бу дөньяга үзегез шикелле үк күркле балалар тудырып, алда безне шатландырыгыз. Кирәк булса, без сезгә һәр вакыт ярдәм кулы сузырга хәзер. Туганнарның араларын чакрымнар санамый. Туганлыкның кадерләрен тик наданнар аңламый. Шөкер Алла, сез бар бездә. Күңел шуңа шатлана, синең бәйрәмең көнендә йөрәкләр канатлана. Еракларда булсак та без, синең хөрмәткә диеп, матур кытлаулар юллыйбыз, асыл күлмәкләр киеп. WhatsApp аша шалтыратып, бакалларны күтәрик. Онлайн гына булса да ул юбилейны үткәрик. Теләгебез Иркюшкабыз, сау-сәламәт яшәгез. Сез бит әле бигрәк яшьләр, яшеннәрдә яшнәгез. Кадерле Иркә, Наил һәм Алсу Шаяхметовлар балалары белән бергә синең хөрмәткә бүләк итеп җырда сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Язмыштан зарланабыз, уңышларны саный, ялгыштан акланабыз. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Байлык дибез, һаман тормыш куабыз. Сөю эзләп, бәхет эзләп, яшәү тәмен тоябыз.
Күп туганы булган кеше бу дөньяда дөрестән дә бәхетле инде ул. Нефтеюганск шәһәреннән тагын бер котлау хаты алдык. Бу юлы Иркә сине тагын бер Шаяхметовлар гаиләсе. Җәфәр абый, Наҗия апаң, кызлары Лилия белән котлыйлар. Кадерле Иркәбез, яшьлегең, сафлыгың саркып торган тәүге юбилеең белән ихластан тәбрик итәбез. Туган көнең хөрмәтенә теләнгән теләкләрнең барысының да кабул булуын, сәламәтлегең, матурлыгың, байлыгыңның мул булуын телибез. 25 яшь безнеңчә хатын-кызның иң мулаем, иң өлгергән, иң җитлеккән, иң гүзәл чоры. Шушы мизгелләрнең тәмен тыеп, тормыштан ям табып, зифа буең, горур башыңны бер дә имичә, янәшәңдә ныклы терәк тыеп, тагын да зуррак юбилейларга, зуррак уңышлар белән омтылуыңны телибез. Әйтеп киткәннәречә, алда без сине бик тиз үз иттек. Һәм Илнурыбызга шул кадәр хатыннан уңды дип, көн-төн шөкер кылабыз. Сез безнең ышанычларны аклагыз, бер-берегезне ак кышлардай яратыгыз. Тирә-якка барып, бәхет таратыгыз. Авылга кайткан сайын син бик җылы каршы аласың. Алда да шулай аралашып яшәсә идек. Туганлык җебен саклап калу күбесе хатын-кыздан тора. Шуңа күрә бар ышанычыбыз да синдә Иркәбез. Рөхсәт ит тагын бер тапкыр иң изге теләкләрне генә теләргә. Күзләрең синең гомер буе бары бәхеттән генә көлеп торсыннар. Дөнья куарга ашыкмагыз. Киресенчә, аның һәр көненең ямен, тәмен тыеп кына яшәгез. Өшеп кына җитәр идек, тик аралар бик ерак. 25 ел элек туган, бала булган, бик елак. Елаганга күрәмени, Иркә диеп кушканнар. Аны матур үстерергә бик күп көчләр куйганнар. Һәр кызда да кош язмышы. Үсеп җиткәч китә ул. Шит якларны үзенеке бер көн алып итә ул. Иркәбезне үзебезгә шөкер Алла алдык. Илнурның матур сайлавын күреп бер үк таң калдык. Бәхетегез тулы торсын, арагызга кертмәгез. Кеше сүзе, кеше күзе гомердә ишетмәгез. Яратышып кына икәү пар ак коштай булыгыз. Бүген юбилей көнендә тик шатлыкка тулыгыз. Кадерле Иркә, ерак араларны якын иткән котлау сәламен матур җыр дәвам итәр. Кабул итеп ал аны, бәхетле бул һәм юбилеем котлы булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.